hürmetli bizning Afganchalarımız. Ruxsat etiniz, en birinchi şaratda inде rayonimiz başkanı Najib Naqib isminden, rayon советі һәм башкарма комитеті isminden бүгенге чара белән тәбрик итәргә, чынлап та безнең инде бу көн Совет гаскәрләренең Афган җиреннән чыгарылганына инде 32 ел вакыт узган. Әлбәттә, бу Афган җирендәге сугышта күпме безнең хәрби хезмәткәрләребез катнашып, инде Татарстаныбыздан гына 9500-га якын безнең сугышчыларыбыз катнашкан. Үзебезнең Саба Теләче военкоматыннан безнең 73 егетебез киткән. Әлбәттә, инде сугыш зур югалтулар ишергән, шулай бит. Безнең районыбыздан да 3 безнең егетебез шушы Афган җирендә башын салып һәлак булып калдылар. Аларның урыннары җәннәттә булсын дип әйтәсе килә.